Аллага шөкер, брат Раил, он немножко переведет, я по-русски скажу. Написано в Библии: «И сказал им ангел: не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь». Итак, Христос Господь, Он Спаситель всех людей. И каждый человек, который познал Христа, начинает славить Бога, славить Господа на своем родном, том языке, которым он говорит, славит Бога. Русские на русском, французы на французском, там, украинцы на украинском, киргизы на киргизском, татары тоже на татарском, а вот башкиры на башкирском. Вот, и мы будем славить Господа сейчас на татарском языке свою песню. Вот. Как еще написано в Писании, дабы пред именем Иисуса, сегодня цитировалось, преклонилось всякое колено, небесных, земных и преисподних, и всякий язык исповедовал, что Господь Иисус Христос, славу Бога Отца. Всякий язык и всякое колено. И мы будем славить Господа. Кадерле туганнар, имандашлар, барыгызны да Раштуа байрамы белән тәбрик итәм. Гайса Мәсихтең туган көне бүген. Алла Аллаһ Тәгалә үзенең изге һүзендә әйтә: "Куркмагыз, сезнең өчен бүген коткаручы килде, Гайса Мәсих". Шул өчен без һәрберегезне тәбрикләйбез был коткарылу байрамы белән һәм Аллаһ Тәгаләне без төрле телләрдә вәгазьләйбез, төрле телләрдә аны мактайбыз һәм төрле телләрдә уга дога кылабыз. Кемдер француз телендә, кемдер татар телендә, кемдер урыс телендә, кемдер башкорт телендә һәм төрле телләрдә. Шуның өчен беркайчан да уйламагыз. Кем кемдер күршеләрем, иптәшләрем нимә әйтер дип. Гел һеҙҙең уйығыҙ булһын: Аллаһы Тәғәлә миңә ни әйтер дип һуңғы көнөндә. Ну, я добавлю. Никогда не бойтесь, если будут татары, башкиры, там, другие народы, да, которые, ну, из мусульманских народов, выходцы. Что скажут нам соседи, да? Многие говорят: «А что мне скажут соседи, если я приму Христа? Или друзья, родные?» Я этого не боюсь, я своим родным говорю. Я не боюсь того, что вы мне скажете. Я боюсь того, что мне Господь скажет, когда я приду к Нему. Последний, последний, ну, когда умру уже на этой земле. Так что мы не должны бояться, что соседи скажут. И за это мы сегодня Аллаха шөкер. Слава Богу. Да. Бер максатсыз гел заяга узмасын гомер. Исән бит без, яшибез без, Аллага шөкер. Исән бит без, яшибез без, Аллага шөкер. Кайгы бетәр, шатлык белән бу гомер узар. Без бит бергә, шунсы шатлык, Аллага шөкер. Без бит бергә, шунсы шатлык, Аллага шөкер. Алла бирсә, җырларбыз без узганчы гомер. Исән бит без, җырлыйбыз без, Аллага шөкер. Исән бит без, җырлыйбыз без, Аллага шөкер. Мәңге сине без данларбыз, рәхмәтләр булыр. Без бит, Гайсә, синең белән, Аллага шөкер. Без бит, Гайсә, синең белән, Аллага шөкер.